Махсус сыйыкчаны юл чистартучы җәмгыять үзе ясый. М7 трассасының Шаллы, Алабуга, Тукай районы аша узучы 77 чакрымы алар карамагында. Һава температурасы 17 градуска кадәр булганда натрий хлор тузы, аннан да түбәнәйгәндә кальций хлор кулланалар. С этого года компания перешла на... Тоз яхшы эшләсен өчен суда эретелә. Менә бу махсус корылма ярдәмендә без аны күпме кирәк шуның кадәр әзерлибез. Нәтиҗәдә елга кыш буена 11 мең тонна ком сибелми кала. Экологиягә зыян килми, икътисади яктан да файдалы. Оешма тарафыннан быел 5 яңа автомобиль сатып алынган. Аларга 7 кубка кадәр туз ремәсе сыя. Бу 100 чакрым юлны эшкәртергә җитә. Безнең эш участок бар. Без эш участок буенча аларны бүләбез. Без каньяны менә шул 77 километрны без алар белән җавабыз инде. Алабуга икътисади зонасына бара торган юлдан тәүлегенә 25 мең, ә М7 трассасыннан 38 мең машина уза. Бу участокларда юл һәрчак чиста булырга тиеш. Значит, имеются у нас метеостанции и датчики видеоконтроля. Юлларга датчиклар видео күзәтү куелган. Үзебезнең метеостанция бар. Юллар сыйфаты даими күзәтелеп тора. Техника күп очракта кар ява башлаганчы ук чыга. Асфальтка алдан сиптерелгән туз ремәсе карны ябыштырмый, нәтиҗәдә аны җыеп алуы да җиңел, бузлылык та хасил булмый. Әлеге технологияны яхшылап өйрәнеп, киләсе кышта трассаның башка өлешләрендә дә куллану күздә тотыла. Алабуга районыннан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.